Махсус хәрби операцияда хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары һәм фидакарьлекләре өчен Зәйнең 7 ир егетенә һәлак булганнан соң дәүләт бүләкләре тапшырылды. Бүлекне район башлыгыннан геройларның якыннары кабул итеп алды. 24 февраля 2022 года страна живет в рамках специальной военной операции. Более 500 наших парней находятся на линии фронта, который составляет более 1300 километров. Ушел на войну добровольцем, по мобилизации, по контракту. Они для всех нас являются героями. Огромная благодарность за сыновей, за ваших мужей. Огромное вам спасибо. Они настоящие герои. Россия президенты указы нигезендә батырлык ордены белән һәлак булганнан соң рядовой Владимир Аполлонов, сержант Артем Байрашев, кіші лейтенант Озат Бурханов, кіші сержант Ильдар Латыпов, ефрейтор Николай Фролов, рядовой Владимир Чулков бүләкләнде. Әдимиян Барсуковның гаиләсенә 2-нче дәрәҗә кыюлык өчен медале тапшырылды. Һәлак булган хәрбиләр 1 минут тынлык белән искә алынды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.